Бүгін біз башқұрт халқының милли геройы Салават Юлаевтың туған төйегінде қонақта. Несі күн көрі батыр тұқымы, ниндей бүйік іштер башқара, әйдәгіз қарайық. Рахмат. Салават Юлаевтың туған еріне рахмет етіп. Ауылдың барлыққа келу тарихы 17-сі буат башына барып тоташа. Әлкә турында бірінші еткірмәләр академик Палас ядмаларында табыла. Біздің ауылдың тарихы искиткіш матур тарихында Салават Юлаев менен бәйле. Біз шул тиклемде біздің Салават Юлаевтың якташы болуы менен гурурланабыз. Һәм бұл ауыл бик бұрынғы ауылдардан саналып, әлбетте Әлкәй деген исеме адагыраак кушылган, уга тиклем менен Юлай ауылы булып йөргән, Касай ауылы булып йөргән, авылдың исемдәре алмашынган инде. 1760 елда гына Әлкәй Булатов деген кеше ошо авылга нигез салып яшәп киткәндәр. Авыл үсә, яңа йорттар калкып сыга. Яшьләрнең күбе янтыягында гаилә корып, тауган җирләрендә төпләнүде хуп күрә. Бүгенге көндә авыл yerində лә каланан яхшырак иттереп яшәргә була, чөнки бүтән мөмкинчелекләр бар. Авылыбыз бик матур, күркәм, газ үткән, һыу бар, асфальт бөтә урамдарда ла. Эштәйм дисәң, малсылык менән шөгыльләнәбез инде авылда. Авыл yerində балаларды тәрбияләүле еңелрәк. Иртүк торалар, көтү кушалар алар, көтү каршылашалар, эшкә лә өйрәнәләр. Әлкә авылы мәктәбендә бер тиҫтәнән ашу бала белем ала. Күрше авылдардан укучыларда автобустар йөрөтә. Шулай ук ситтән килгән балаларга интернат та каралган. Республика, район күләмендә үткәрелгән төрле конкурстарда безнең балалар әүдем катнашалар. Мәсәлән, Урал батыр эпосын яттан һөйләү буенча гран-при яуланып, Башкортстан ынйылары һаумы әкият конкурсларында ла бик уңышлы сыгыш яһайбыз. Мәктәптә йыр быйы менән бер рәттән спорт тармагы ла үҫешкән. Милли көрәш менән шөгыльләнеүҙе үҙҙәренең бурысы дип һанай Салаваттар. Шулай ук 3-нче ел рәттән бокс түңәрәге лә уңышлы эшләй. Буга тиктем әле бокс секцияһы безнең яктарда бик юк ине. Һәм инде менә 16-нчы елда без башлап алып киттек инде. Балалар бик кинәнеп йөриләр, монда яңа төр булганга бит инде. Ел һайын ярыштарга барабыз. Әле моңа тиктем инде без Силәбе өлкәһендә бик күп йөрдек ярыштарда. 18-нче елда инде беренче тапкыр республика буенча ярышта катнаштык һәм инде республика буенча барып, 3-нче урында алып кайттык инде. Мәктәп территорияһендә мәктәпкә балалар төркеме эшләп килә. Шунда ук музей урнашкан. Бер ягы Салават Юлаевтың бала сагына арналһа, икенче өлешендә тауган якты өйрәнү буенча материалдар хаклана. Әлкә авылы халкы эшсән һәм бердәм. Күптән түгел үз көстәренә һугышта катнашучылар исемлеге менән стелла койдырһалар, 2016 елда яңа асылган мәсҗид авылда адан тавышына күмә. Адна һайын авылдаштар йома намазларына, дини дәресләргә изге йортка ашыга. Мәчет төзелгәннән соң авылга шул кадәр нур килде инде. Аны бер ничек тә әйтеп аңлатып бетерерлек кенә түгел, нинди ул күңеллелек булган. Һәрбер дини бәйрәмнәрнең бөтенесендә үткәрәбез халык белән җыелып. Чәй эчәргә җыела безнең апайлар, әбиләр. Балалар да йөри безнең мәчеткә, ирләр дә йөри. Әлкәләр урындагы башлангычларда хуплау программасы ярдәмендә клуб бинаһын төзекләндерә. Оло-һола кесеһе лә төрле сараларда ихлас катнаша. Дәртле йыр-моңы бөюдәре менән авылдаштарын куандыра. Клуб эсендә музей да бар. Шунда ук авыл китапханаһы урынлашкан. Меңәрләгән укучыбыз бар, мәктәп, балалар баксаһы, интернат, бөтәһе лә безнең китапханага карай. 12 меңләп китабыбыз бар. Һәм шулай ук безнең Әлкә авыл китапханаһында әхирәттәр түңәрәге эшләп килә. Әлкә авылында эш һәйүсән уңган халык яшәй. Кемдер иген сәсү менән шөгыльләнә, берәүдәр йылкы үрсетә. 500 гектар yer бар. Шуның яртыһын ашлык сәсәм, яртыһын бесән мал тутам, 150 баш һыер бар. Авылды яраткас, авылдан ситкә сыгып китеп булмай. Башкорт халкының борынгы кәсебен әллә дәвам итәбез. Олыбызга авылда төпләнде. Аның основной профиль ат үрсетү. Без бик
ат менен булырга яратабыз. Менин яшь сактан ук ирем, үзе ат тасапкан кайным, конюх карт-карттайбыз, конюх булып эшләгән. Шунлыктан без аттардан айрыла алмайбыз. Шул ат менен яшәйбез инде. Әлкәерлеге ихлас халкы менән генә түгел, хозур табигаты менән дә әсир итә. Авыл горур таудар кысыгында урнашкан, тирә-ягында урман, эргәһендә генә изге шишмә сылтырабыга. Бүгенге көндә Әлкә авылында һәр өйгә тиерлек һыу үткән бит инде. Моны элегрәк авыл халкы ошо ердән килеп һыу алыр булган. Әмма әлеге вакытта ла бу ер онытылмай, елеккә килгән вакытта ла ошо ердән килеп һаулап китәләр, шулаймы? Олы шишмә худи ошонан килеп сыккан. Бұл шишмәнең һыуын Салават Юлаевтың улатаһы, Юлай карттың атаһы һаулаган. Ошулай итеп, олы кеше хөрмәтенә бұл шишмәгә Олы шишмә дип исем кушылган. Батыр улдары, матур кызлары, рухлы һәм эшчән халкы булган авылдың киләсәге ышаныслы. Нәркәс Миңлебаева, Эдуард Гайнанов, Салават районы.